Bismillah, elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Rasulillah. Kıyamet derslerini devam etemiz. Bizning agarda endi kıyamet gününden başlasak, umumen biz başladık ölümden, ecelden başladık. Hem mana şulay kelip jettik endi kıyametlerini ötüp, kabirlerini ötüp, cennet hem cehennemge. Şuna göre bizning manda derslerde oturuşlardan tışalı bizning var onlayn şakirtler hazır bit jaylı. Кайбір кішіге мәдрәсәгә дә килеп торасы юк. Компьютерыңа кушып куя да. Шуңа күрә безнең кемнәрдер утыра инде Кабан арты мәчете төркемнәрендә, кемдер WhatsApp'та, кемдер Telegram'да, кемдер Instagram'да, кемдер инде YouTube аша карап баралар. Шуңа күрә менә төркемгә безнең группага WhatsApp'танмы, Telegram'нанмы килә ссылкалар, сылтамалар килә. Шунда кергәч, ул инде YouTube наша, үзе телефондагы компьютерда, анда подписаться дигән урыны бар. Әгәр дә шуңа подписаться итсәң, подпискага кирип, кеше теләсә кем карый ала беренче дәрестән. Чөнки бүген безнең ничә 59нчы дәресме, 60ка якын безнең дәрес булды. Кемдер безгә өстәлде 40нчы дәрестә, кемдер 50дә, кемдер 30да. Әле менә бу көннәрдә генә безнең анда бик күп кеше кирде, өстәлде кешеләр. Шуңа күрә мин инде алар өчен дә әйтәм. Анда подписаться итсәң, анда бөтен дәресләр чыга. Узган елгысы да чыга, урысча да чыга, бөтен җомгалар шунда, алар сакланып бара. Рәхмәт инде YouTube-ны ясаучыларга. Шуңа күрә бөтен дәресләрне кыямәт дәресе 1, 2, 3 дип, менә шулай бүген ялгышаммы 59нчы дәрес микән бүген? Әйе, менә шуңа күрә бөтенесен карап була. Анарысын кемнәр монда дәрескә йөрүчеләрдә кайбер кешегә, мәсәлән, 2 тапкыр карарга кирәк, тыңларга кирәк, күбрәк истә калыр өчен. Ул бит китапны да кайбер абзасларны яңадан эзләп табасың, яңадан карыйсың. Шуңа күрә әлхәмдүлиллә бөтенесе куелып бара. Беренчедән үк башлап карап чыгарга була. Бүген утка кирип җылынабызмы? Җмахка кирип суынабызмы? Бүген җәннәт, шират буенча безнең җәннәт, чөнки без әйттек, ширатлаштырып барачакбыз дидек. Бер көн җәһәннәм, бер көн җәннәт дидек. Җәннәт турында сөйләшкәндә без инде узган дәресне тәмамладык. Җәннәт турында булган дәресебезне тәмамладык. Җәннәткә беренче кемнәр керә? Байлармы, әллә мохтаҗ фақирлармы дидек инде. Һәм асылда хадисләр инде безгә күрсәтә шуны. Мәсәлән, 2 мөселман, 2 хәерле кеше, 2 иманлы кеше арасыннан, әгәр дә башка өстенлекләре юк икән, мал-мөлкәте күп булган кеше дөньялыкта ул әле кала. Ни өчен? Чөнки аңа ул малы өчен җавап тотарга кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Лән тазула кадама габдин йаумал кыяма хатта юс'ала ан арба'a ан салас" дип килә. Кыямәт көнендә бәндәнең аяк табаны урыныннан да күчмәс диде. Хәтта ул 3 нәрсә, 4 нәрсә турында соралганчы ди. Һәм шуның берсе мал турында, малны каян алды, ягъни халал юл белән кәсеп иттеме, кеше хакына кирмәдеме, кеше рәнҗетмәдеме, харам юлларга төшмәдеме, һәм нәрсәгә тотты. Икесе дә соралачак. Шуңа күрә 2-5 намаз укыган, зикр тәсбихта булган, икесе дә гыйбадәттә хәерле кешеләр, икесе дә баскач, моның сорары бер юк. Хәерченең, шулай бит? Шуңа күрә ул кирип китә, кирә тора. Барып урыннар карый тора, бай кеше инде монда кала. Ләкин шул ук вакытта без аны бер төрлегенә әйтә алмыйбыз. Мәсәлән, булгандыр шундый байлар, булдалар. Сахабалар арасында, гомумән кешелек тарихында алар шушы акчалары сәбәпле бик күп файда китерделәр. Шулай бит инде. Шуңа күрә алар нәрсәдәдер гаепле, маллы булганга күрә, акчалы булганга күрә, шуңа күрә ахырдан гына керәләр дип тә әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә һәрбер кешене Аллаһ Тәгалә аның хәлен белә, аның ихласлыгын белә, аның тырышлыгын белә. Бу хадисләргә карап, кирәкми икән байырга,
кирәкми икән тырышырга дигән дип аңларга ярамый. Ягъни кеше булдыра ала икән, Аллаһ Тәгалә аңа биргән икән көч, аңа биргән икән куәт, аңа биргән икән гыйлем, аңа биргән икән хирыслык, аңа биргән икән ничек әйтергә, үҗәтлек биргән икән. Әлбәттә, ул хәерле сыйфатлар. Хәерле сыйфатлар һәм ул акча эшли белә икән, хәләл юл белән эшләсен. Бүген ул бирә икән быел 100 мең закат, киләсе елга 200 мең закат бирәм дип үзенә үзе сүз бирсен, ул бит 100 меңнән 200 меңгә күчә икән, ул бит ничә тапкыр арттыра, ул бит 40тан бер өлеше генә. Аның калганы мал бит, шулай бит инде. Шуңа күрә 200 мең биргән, үзенә максат итеп куйсын, 500 мең закат бирәм дип, миллион закат бирсен, ул бит инде, әлхәмдүлилләh, күпме мохтаҗлар сөенәчәк, күпме аның малына, ярдәменә мохтаҗ булган кешеләр аңа дуа кылачак. Шуңа күрә ислам ялкаулыкка, ислам сүлпәнлеккә чакырмады бер качанда. Ислам мискинлеккә чакырмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Ядул улия хайрун мин ядис суфла ди. Өстәге кул ди, астагысыннан яхшырак ди. Өстәгесе нишли? Бирә. Астагысы нишли? Ала, сорый. Шуңа күрә бирүче алучыдан хәерлерәк. Хәерлерәк. Бай хәерлерәк булырга мөмкин күп мәсьәләдә фақирдан. Һәм әлбәттә икесендә дә хәерлелек бар. Менә шуңа күрә монда бер төрлегенә әйтеп булмый. Әмма ләкин без аңлыйбыз шуны, дөньялыкта фақирлек белән, мохтаҗлык белән сыналган кеше, аның юк акчасы. Шуңа күрә аның нәрсә? Әллә ни җавап тотасы юк. Шуңа күрә без әйттек бит инде мухаҗирлар турында да, кыямәт көнендә мухаҗирлар килә. Без мисал итеп китердек әле. Менә иртәгә берәү ничә еллар Казанда төзегән бөтен нәрсәсен калдырып, берәйберен алмыйча, башка бөтенләй 400 чакрым, 500 чакрымга син белмәгән җиргә килеп урнашта, шундук бае ул бөтен кешегә җиңел түгел. Шулай бит инде. Ни туганнары юк, ни анда бит аннан соң бик күп яһуди кабиләләре бар иде, мөселманнарга каршы килделәр. Шуңа күрә мухаҗирлар, ягъни бөтен нәрсәсен калдырып, Аллаһ юлында хиҗрәт кылган бер нәрсәләре юк, кыямәт көнендә киләчәкләр. Шулай бит, хадис исегезгә төшерегез. Узган шушы җәннәт турында булган дәрестә укыдык без аны. Ишек шакый башлаячаклар. Кая җәннәтне ачыгыз дип. Әйе. Шуннан фәрештәләр сорыйлар, "Ә сез җавап тоттыгызмы соң? Нәрсәгә җавап тоттырга?" ди. "Менә кылыч ди, менә бетте, бүтән бер нәрсәбез калмады" ди. "Юк иде" ди. Шуңа күрә ул яктан караганда, әйе, байларга әле җавап тоттырга кирәк. Җавап тоттырга кирәк. Күпме алсын хадисләрне инде карадык. Шулай бит. Алга таба безнең бер генә хадис калган икән, без ул хадисны үттек микән? Җәннәткә беренче кергән 3 кеше. Юкмы? Ул кыска гына инде. Бу хадис Имам Ат-Тирмизи риваятында килә, Абу Хурайра радиллаһу анһу, менә карагыз. Дәрес сайын бу сахабаның исемен искә алабыз. Шулаймы? Абу Хурайра. Ягъни ул бүтән вакытын, бүтән гомерен бирде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның насихатларын алырга. Шуңа күрә аның кебек бүтән бер кемдә хадис җиткерә алмады. Хәтта бер вакыт Абу Хурайра Гайшәгә сөйли. Гайшәгә хадис сөйли. Гайшә кем? Пәйгамбәребезнең хатыны. Аның өендә яшәгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның шәхси тормышында булган иң менә бу әйтик шундый мөһим нәрсәләрне белгән. Абу Хурайра сөйли хадис, Гайшә белми моны. Шуннан соң әйтә Абу Хурайра ди, "Син каян беләсең аны? Мин белмим" ди. Шуннан соң Абу Хурайра бик кызык җавап бирә. "Син ди көзгә алдында бизәнеп утырганда, мин бит хадис җыеп йөрдем" ди. Ягъни хатын-кыз бит инде ул барыбер хадис кенә җыймый, ул бит инде пәйгамбәрбез кайтуга инде карарга тиеш инде, ризыгын да әзерләргә тиеш, үзен дә карарга тиеш, шулай бит. Шуңа күрә Абу Хурайра әйтә, "Син ди үзеңне көзгә алдында үзеңне ясаганда ди, мин бит хадис җыеп йөрдем" ди. Абу Хурайра аның бер нәрсәсе булмаган, акчасы да булмаган. Аның бәлки кәсебе дә булмагандыр. Бәлки ул чыннан да аның бар вакытлары ул сыранып та утырды, ләкин Абу Хурайра нәрсә калдырды? Ул калдырган байлыкны бүтән безгә беркемне калдырмый. Әгәр дә Абу Хурайра котышкыч дәрәҗәдә бай булып, ул шушы байлыгын калдырган булса, аны күпме кеше ала иде ул байлыкны?
да, бір-екі баласы енді хатыны тағын кімдір алыр. Шулай бит инде. Мында қарагыз. 1400 ел өтті. Абу Хурайраның байлығына біз хаман нәрсе? Рахатланабыз. Аллаһ Тәгалә Абу Хурайрадан иншалла разы булсын. Абу Хурайра тапшырган хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте. Аурида алейя миңа күрсәтелде ди. Әүвәлу саласатин ядхулунал җанна. Җәннәткә керәчәк 3 кеше ди. Миңа күрсәтелде ди. Кемнәр алар булачак ди? Иң беренчесе Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте шаһидун. Аллаһ юлында шаһид китүче. Җәһәннәмгә кемнәр керә әле беренче? 3. Шулай ук шаһид диде. Шулай бит. Ләкин шаһид бар Аллаһ ризалыгы өчен чыккан. Шаһид бар аны герой дип әйтсеннәр, аның исемен мәңгеләштерсеннәр. Мәсәлән, ул бит хәтта мәсәлән борынгы Греция, борынгы Рим сугышчылары булды. Шулай бит инде алар тарихка кирип калдылар. Аларның исемнәре кирип калды. Аларны хәзердәген хәтта мәсәлән мәктәп программаларында да бар кайберләре, шундый теге легендарный воиннар, шулай бит инде. Ләкин алар кылыч күтәреп чыкты һәм үзенең гомерен курбан итте нәрсә өчен? Исем өчен. Исем өчен. Монда сүз бара Аллаһның динен бийекләү өчен. Шуңа күрә тегендә дә беренче шаһид дип әйтелде, монда да шаһид. Икенчесе афиф ва афифун мутааффифун ди. Афиф кеше ди. Ягъни татарча була гыйффәтле кеше. Нәрсә ул гыйффәт? Целомудрие. Гадәттә инде яшь кызларга нәрсә дип әйтәләр? Целомудренные диләр. Шулай бит? Гыйффәтле, ягъни азгынлыктан, бигрәк тә җинси азгынлыктан пак булган кеше аңа гыйффәтле дип әйтәләр. Гыйффәтле. Ягъни монда сүз бара инде афифун гыйффәтле кеше ди. Монда иргә дә хатын кызга да кагыла. Мутааффифун ди. Ягъни шушы тормышта булган, харам булган төрле азгынлыклардан, бузыклыклардан сакланган кеше. Монда инде бәлки күбрәк сүз барадыр яшьләр турында. Һәм чыннан да бүгенге, мәсәлән, без яшәгән җәмгыять, бүгенге замана дип әйтәбез инде. Аңа бигрәк тә туры килә, чөнки бүген азгынлык бик күп. Бик күп. Зина кылу булсынмы яшьләр арасында, башка төрле азгынлыклар, хәтта зина гына да җитми хәзер, башка әйберләр кирәк. Шулай бит эзлиләр яшьләр. Шуңа күрә нәрсә? Әгәр дә шушы җәмгыятьтә яшәп тә яшь егет, яшь кыз үзенең иманын сакласа, үзенең намусын сакласа, зинадан, бузыклыктан, азгынлыктан сакланып йөрсә, зина, ягъни азгынлыкка кирергә мөмкинлеге була торып та, нәрсә? Әлбәттә иң беренче җәннәткә керүчеләрдән шул булачак. Ва абдун шинчесе кылды ахсана ибадаталлаһи ва насаха лимавалиһи ди. Кылды ул үзенең гыйбадәтен дә торгызды ди. Хуҗасына да тугры калды ди. Монда инде сүз бара, элек бит инде кыллык булды, хезмәтчеләр булды, шулай бит. Шуңа күрә ул үзе кемнеңдер кылы булып та, ул хуҗасына да тугры калды ди. Һәм шул ук вакытта Аллаһка булган гыйбадәтен дә ихластан торгызды ди. Шуңа күрә бу хадис күрсәтә 3 җәннәткә беренче керәчәк кешеләр турында инде сүз бара. Шуларны күрсәтә. Алга таба безнең тема, без аны бүген бәлки битерә дә алмасбыз, ләкин мин инде бик сузмаска тырышырмын. Җәннәткә ничек итеп гынахкар мөселманнар керәчәк? Без бит несен белән әйттек. Кемдер туп-туры җәннәткә кермәячәк. Шулай бит? Әгәр дә кеше иманлы булса, Аллаһтан башка затка гыйбадәт кылмаса, ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кылган, әмма ләкин ул гынахларда булган. Аның ниндидер гынахлары булган, харамнарга кергән. Һәм нәрсә? Бу кешенең язмышы кем кулында? Аллаһ Тәгалә кулында. Аллаһ теләсә, аны гафу итә һәм шундук иҗмахка җибәрә. Аллаһ теләсә, аны кертә җәһәннәмгә һәм ул җәһәннәмдә кылган гынахлары өчен газапны ала да, ахырдан кая күчерелә? Җәннәткә күчерелә инде. Җәннәткә кайта. Шуңа күрә без бүген сөйләшәбез шундый кешеләр турында. Сахих Муслим да килә, Абу Саид радиллаһу анху тапшыра Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән. Кемнәр ди
җәһәннәмгә кирсәләр ди, һәм җәһәннәм әһле булсалар ди, монда сүз бара мәңге җәһәннәмгә кергән кешеләр. Монда кафирләр, мөшрикләр турында сүз бара, шулай бит. Һәм җәһәннәм әһле булсалар ди, фа иннахум ла ямутуна фиха ва ла яхяун ди. Алар ди бер кашан да җәһәннәмдә үлмәячәкләр һәм терелмәячәкләр дә. Хәтта Аллаһ Таала Куръан-ы Кәримдә дә нәрсә ди? Алар анда үлмиләр дә ди, исән дә түгел ди. Чөнки аларны исән дип әйтеп буламы? Аларга бөтен җирдән үлем килә. Моннан яндыралар, моннан кыздыралар, моннан казыйлар, моннан нәрсәдер ишертәләр, эшләренә салалар, моннан тишелә, моннан, ягъни аларга бөтен яктан үлем килә. Шуңа күрә аларны менә шулай рәхәтләнеп сөйләшеп утыра торган исән дип әйтеп булмый. Чөнки аларга газап. Әмма үлеп буламы? Юк. Без сезнең белән кыямәт дәресләрендә хадис булды, шулай бит. Кыямәт көнендә үлемнең үзен сарык рәвешендә алып чыгачаклар, куй, һәм нишләячәкләр? Үлемнең үзен чалачаклар. Һәм шуннан соң үлем бетә. Шуңа күрә кемнәр җәһәннәм әһле булып керәләр, аларның бүтән юк юл, җәһәннәмдә мәңге калалар, алар анда үлмиләр, алар анда тиридә булмыйлар. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бар әле шундый кешеләр ди, кемнәр җәһәннәмгә күферлекләре түгел, гынахлары сәбәпле кергәннәр ди. Алар кергәннәр җәһәннәмгә гынахлары сәбәпле ди. Һәм нәрсә ди? Алар яки хаталары сәбәпле дип килә хадистә, фа аматахум имататан. Алар ди үтереләчәкләр ди. Ләкин бу үтерелү, ул инде үзенә күрә бер үтерелү. Вакытлыча. Алар ди үтереләчәкләр ди. Һәм җәһәннәмдә янып күмергә әйләнәчәкләр ди. Күмергә әйләнгәч инде ул нәрсә? Бик каты янган инде. Димәк, шулай бит. Димәк, ул исән түгел. Ләкин соңыннан ди, аларга Аллаһ шәфәгать кылырга рөхсәт иттерде. Ягъни алар файдасына шәфәгать рөхсәт ителер ди. Һәм аларга шәфәгать кылыныр ди. Һәм аларны төяп алып чыгырлар җәһәннәмнән ди. Менә кешеләр янып, утта күмергә әйләнгәннәр. Кап-кара. Шушы кешеләрне, ләкин булар җәһәннәм әһле түгел. Буларның кайтасы урыннары кайда? Җәннәттә. Булар кирделәр җәһәннәмгә вакытлыча. Шуңа күрә буларны төяп алып чыгачаклар җәннәткә һәм җәннәттәге елгалар буйлап таратачаклар. Фәрештәләр алып чыгалар буларны җәһәннәмнән алып киләләр җәннәткә. Җәннәттә бөтен җирдә елгалар ага. Шулай бит инде. Шушы елгаларга салачаклар. Һәм җәннәт әһелләренә мөрәҗәгать итеп әйтәчәкләр: "Я әһләл җәннә, эй җәннәт әһелләре, нәрсә ди? Афиду алейхим ди. Шушы суларны ди буларга кыйгыз әле ди." Монда бит инде күмерләр ята. Каралган кеше тәннәре, шулай бит инде күмерге хәленә килгән. Буларның өсләренә ди, нәрсә? Шушы суларны кыйгыз дип әйтәчәкләр. Афиду алейхим ди. Һәм Аллаһ Тааланың илчесе әйтә: "Фаянбутуна набатал хиббати ди. Такуну фи хамилис сайл ди." Һәм менә тау башыннан яңгыр явып, су төшә бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, гомумән Мәккәне, Мәдинәне алсаң, кем хаҗда булганы бар? Беләсез, анда бездәге туфрак юк. Шулаймы? Анда юк туфрак. Син анда йөрисең, таш өстеннән. Хәтта шүлгә чыксаң да, ул теге сахара кебек, мәсәлән, теге ком түгел, күп җирдә таш. Бигрәк тә Мәккәдә яңгыр ява икән, өстән сәйл төшә. Сәйл. Аны русча сил диләр, ул гарәп сүзе. Сил. Ул нәрсә? Ул менә шушы сулар ташларны җыеп шәһәргә төшә. Һәм менә шушы сулар ничек итеп елга булып җыелып килә, һәм ничек итеп шушы сулар бит инде алып килә үсемлекләрне. Шулай бит инде. Үсемлекләр үсә башлый шушы сулар килгәч. Менә шушы сулар төшкәч, ничек итеп үсемлекләр терелә, шуның кебек бу кешеләр шул өсләренә куйган судан нишләрләр ди? Терелә башларлар ди. Терелә башларлар ди. Шушы менә җуыш туфракта, сазда яткан үсемлекләр терелеп чыга, шуның кебек булар
нәрсә үсеп чыгарлар ди. Менә шулай иттереп нәрсә җәһәннәмнән күчкән, җәннәткә күчкән кешеләр су өсләренә су куеп, алар тереләчәкләр инде. Шулай ук Имам Муслим риваятында килә, Җабир ибн Абдилла тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән. Дөрестлектә ди, җәһәннәмнән чыккан кешеләр ди, алар анда янып бетәрләр ди, әмма 100 әйләнәсе генә калыр дип килә. Ягъни йөзләре калыр дип килә инде. Менә бу хадистә. Соңыннан алар җәннәткә керерләр ди. Менә монда дагы бөтенләй янып бетәрләр ди, әмма 100 әйләнәләре калыр ди, йөзләре калыр дип килә. Бу Муслим риваятында килә. Җәһәннәмнән янып күл рәвешендә җәннәткә килгән кешеләрне җәннәт әһелләре җәһәннәмиләр дип әйтәчәкләр. Җәһәннәмиләр, ягъни булар җәһәннәмнән килүчеләр дип әйтәчәкләр. Ягъни аларның үзләренең шундый исемнәре булачак инде. Җәһәннәми дип әйтәчәкләр алар, ягъни җәһәннәмнән килгән. Имран ибн Хусайн әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди, җәһәннәмнән ди Пәйгамбәребез Мөхәммәднең шәфәгате белән, Пәйгамбәребез Мөхәммәднең шәфәгате, ягъни ул сораячак Аллаһтан, һәм аның дугасы кабул булып, җәһәннәмнән чыга башлыйлар кешеләр. Теге күл хәле, күмер хәлендә, шулай бит инде. Чыгырлар кешеләр ди җәһәннәмнән ди, һәм җәннәткә керерләр ди, юсаммауна аль-җәһәннәмиин ди. Аларны ди җәһәннәмиләр дип әйтерләр ди. Булар тегеннән җәһәннәмнән килгәннәр дип әйтәчәкләр инде шулай. Шулай ук икенче бер сахих хадистә Җабир радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, җәһәннәмнән чыккан кешеләр ди, шәфәгать аша, Пәйгамбәребезнең шәфәгате белән чыккан кешеләр ди, алар ди менә шушы ни дип килә инде ул дагбус дигән үсемлек, ягъни ул кичкенә генә кыяр, менә теге пупырчатый кыяр бар бит, теге ниткән кебек бит инде ул, бөрüşкән кебегрәк бит инде ул. Алар менә шундый кешеләр кебек чыгырлар ди. Ягъни менә шушы җыелган, кырган, чөнки анда бит аларны ашатмыйлар, алар анда чертмыйлар, анда жандыралар, газаплыйлар. Шуңа күрә алар анда балкып, без килдек әле, алында бер булмаячак. Алар шундый начар, ямсыз хәлдә булачаклар. Шуңа күрә алар менә шушы дагабис дигән үсемлек, дагбус, ул шуның кебек булырлар ди. Шундый хәлдә булырлар дип әйтелә инде. Шулай ук сахих хадистә килә, сахих Муслимдә Абу Хурайра, Аллаһ аннан разый булсын, тапшыра безгә кыямәт көненең сурәтләвен. Аллаһ Тәгалә бәндәләре өстеннән хөкем кылуны тамамлаганнан соң, үзенең рәхмәте белән үзе теләгән бәндәләрен җәһәннәмнән җәннәткә чыгарачак. Һәм ул фәрештәләренә әмер бирәчәк, нәрсә дип, кемнәр миңа ширик кылмаган булса, ягъни булган аның ниндидер гынахлары, әмма Аллаһка ширик кылмаган. Аллаһ белән бер дәрәҗәдә беркемне куймаган, Аллаһтан башка бер затка гыйбадәт кылмаганнар. Алар бер Аллаһка гыйбадәт кылучы булганнар. Һәм Аллаһ Тәгалә әмер бирәчәк фәрештәләргә шуларны чыгарыгыз ди. Һәм бу шул кешеләр булыр ди, кемнәр ла илаһа иллаллаһ калимасын әйтеп, шуның буенча яшәгән булалар. Шул кешеләрне чыгарыр ди. Ләкин алар ди җәһәннәмгә килгәч, аларны таныячаклар ди. Әмма таныячаклар аларны ди сәҗдәләре белән ди. Чөнки адам баласының тәнендә ди сәҗдәдә булган урыннары ди, алар янмаячак ди. Менә без бит инде әйттек, күмер кебек булачак, кипкән кыяр кебек булачаклар дидек бит. Ләкин кемнәр Аллаһка дөньялыкта сәҗдә кылган булса, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылган булсалар, демәк аларның сәҗдә урыннары нәрсә? Янмаячак инде. Янмаячак. Җәһәннәм уты тимәячак. Ни өчен? Чөнки бу сәҗдәдә булган. Аллаһка сәҗдә кылган. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәтте бит инде 7 әгъзага сәҗдә кылыгыз диде. 7 әгъзага сәҗдә кылынмаса, сәҗдә дөрес түгел. Хәтта күрсәтте. Шулай бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям күрсәтте. Нәрсә диде? 2 кул диде. Тагын 2 тез,
Ике аяк. Шулай бит инде, аяк бармаклары кыйблага бурыла. Мәсәлән, кайбер кеше сәҗдә кылганда ике аягын күтәреп тора. Дөрес түгел сәҗдәсе. Җиде агза һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям күрсәтте, башын борыны белән күрсәтте бергә. Ягъни борынгына да тими, яки кайбер кеше күк башыңына да куймый. Дөрес түгел, икесе бергә. Шуңа күрә икесе бер булса, булары алтау. Ничә була? Җидәү. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, аларны ди танып алырлар ди сәҗдә урыннарыннан ди. Чөнки сәҗдә урыннарын ут яндырмаган булыр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә тыйыр ди, харам кылыр җәһәннәм утына сәҗдә урыннарына тиергә ди. Алар ди янып киеп уттан чыгырлар ди. Һәм аларның өсләренә ди шушы иҗмах суларын кыйырлар ди. Һәм алар ничек итеп туфракта, юыш туфракта, балчыкта су килгәннән соң үсемлекләр үсеп тишелеп үсеп чыксалар ди, нәкъ шулай алар үсеп чыгырлар ди. Менә бу күрсәтә инде нәрсәне? Монда сәҗдә урыннары янмый дип килә. Шулай бит? Бу хадистә. Кайбер хадисләрдә кешенең калбындагы иманына күрә дип әйтелә. Мәсәлән, бар хадисләр 1 динар кадәр иманы булса, кайбер хадисләрдә ярты динар дип килә. Кайбер хадисләрдә арпа бертеге, кайбер хадисләрдә килә бодай бертеге дип килә. Кайбер хадисләрдә гәршиш бертеге, гаршитсы. Кайбер хадисләрдә тузан бертеге, тагын да кичкенә, ләкин иманы бар. Ул Аллаһка ширик кылмаган килә. Шуңа күрә шуларның берсе Абу Саид аль-Худри тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Юдхилуллаһу әһләл җаннатил җаннати." Аллаһ җәннәт әһелләрен ди җәннәткә кертер ди. Җәннәткә кертер ди, кемне теләсә шуны ди. Юдхилу ман яшау би рахматихи. Рахмәте белән кемне тели шуны кертә ди. Һәм җәһәннәм әһелләрен утка кертер ди. Соңыннан Аллаһ Тәгалә әйтер ди: "Карагыз ди. Кемнең йөрәгендә гәршиш бертеге кадәр иман күрсәгез ди, аны ди җәһәннәмнән чыгарыгыз ди." Ягъни кемнеңдер йөрәгендә гынахлары булган, әмма йөрәгендә гәршиш кадәр иманын күрсәгез, аны җәһәннәмнән чыгарыгыз дип әйтер ди. Менә шундый хадисләр бар. Алар бар, мәсәлән, шаиры дип килә. Менә икенче бер хадис, хәзер әйтәм. Җабир ибн Абдилла тапшыра, кайчан ди гынахлы кешеләр гынахлары сәбәпле җәһәннәмгә кергәч ди, Аллаһ Тәгаләнең илчесенә рөхсәт ителер шафагать кылырга ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шафагать кыла башлаячак. Һәм аларга ди шул кадәр шафагать кылыныр ди, хәтта ла илаха иллаллаһ дигән дип әйткән йөрәгендә бер арпа кадәр, арпа бертеге кадәр хәерлелек булган кеше дә җәһәннәмнән чыгарылыр ди. Һәм алар өчен нәрсә инде? Алар җәннәттә калачак инде соң. Аннары соң Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инде алга таба бу бит әле ни иде? Арпа бертеге иде. Шулай бит, арпа бертеге иде. Аннары соң әле булачак хадисләр килә, бодай бертеге, кичкенәрәк, гәршиш дип әйттек. Шулай бит инде. Ахырда инде тузан бертеге дип килә. Анас ибн Маликтән килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Җәһәннәмнән ди кем ла илаха иллаллаһ кәлимәсен әйткән булса ди, һәм аның йөрәгендә ди арпа бертеге кадәр изгелек булса да, ул җәһәннәмнән чыгыр ди." Аннары соң ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям һаман шафагать кыла бит инде. Шулай бит. Җәһәннәмнән чыгыр ди, ла илаха иллаллаһ дип әйткән кеше һәм йөрәгендә бодай бертеге, бодай кичкенәрәк катаба барабыз инде, хәерлелеге булган кеше ди. Аннары соң җәһәннәмнән чыгар ди, ла илаха иллаллаһ кәлимәсен әйткән һәм йөрәгендә тузан бертеге, тузан бөтенләй бәләкәй инде. Шулай бит. Бертеге кадәр хәерлелек булган кеше дә җәннәткә чыгар ди, җәһәннәмнән чыгарылыр ди, җәннәткә күчер ди. Менә шулай итеп, бу хадисләр күрсәтә безгә нәрсәне? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. Аллаһның рәхмәте киң, шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ җәннәте зур, бөтен кешегә урын җитә. Кемнәрдер гынахлары сәбәпле җәһәннәмгә керсәләр дә, әгәр дә калбләрендә иманнары булса, әгәр дә калбләрендә хәерлелек булса, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, ул аларны чыгара ала. Ләкин Аллаһның илчесе Аллаһ теләмәгән бер кешегә дә шафагать кыла алмый. Ансын да беләбез. Шулай бит. Шуңа күрә шафагать ул Аллаһның рөхсәте белән генә. Аллаһ кемне тели чыгарырга,
шуңа карата шафагатьне кабул итә. Чөнки беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм теләптә әле кемдер кермәскә мөмкин. Шулай бит инде. Ни турында хаус дип килә бит инде, сулык, күл турында исегездә бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм чыга, аның өммәте килә. Таный аларны, ләкин кертмәкче була, Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре керттермиләр. Ни өчен? Чөнки Аллаһ рөхсәт итмәгән. Шуңа күрә монда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шафагатын кыла, әмма ләкин кемгә рөхсәт ителгән, шуныкы гына кабул була. Шуныкы гына. Шуңа күрә менә кешеләр белән эшләгәндә дә ничек әйтергә, бөтен кешене чакырырга кирәк. Һәм тырышырга кирәк бөтен кешене дингә якынайтырга. Әз булса да. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм абыйсын күпме өндәде. Хәтта үлгәндә инде намаз укырга вакыт юк, ураза тотырга вакыт юк, хаҗ кылырга вакыт юк. Битте, хәзер ул үлә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шаһадат кәлимәсен генә әйт диде. Ләкин әйтмәде. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул шаһадат кәлимәсен әйткән булса, Аллаһ рәхимле. Ул шаһадат кәлимәсен әйтеп үлгән булса, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның өчен дуа кылай. Аның өчен шафагать кыла. Без дәген бүген аның өчен дуа кыла ала идек. Ул безнең мөселман кардәш, ләкин әйтмәде. Шуңа күрә кемдер бәлки безнең күз алдыбызда бүген анда башына түбәтәен киеп, яулыгын ябып, бәлки намазлыкка да килеп утырмас. Кулына диспут тотып, бөтенләй кирип, зикр, тәсбих белән, халал ризык белән генә дә бәлки кемдер алай да яшәмәс. Әмма ләкин әгәр дә безнең чакыруыбыз аша, безнең аны тәрбияләүебез аша, безнең аңа аңлатуыбыз аша аның йөрәге аз булса да Аллаһның диненә якынайса, аның уй фикерләре үзгәрсә, ул Аллаһ турында хәерле уйлый башласа, Аллаһның рәхмәте, хәдисләр бар. Шулай бит? Хәдисләр бар. Без хәл итүче түгел. Без яшәгән вакыт, без яшәгән җәмгыять бик авыр җәмгыять. Чөнки шул ук китапның авторы нәрсәди, аның бар башка, аның 7-8 том ул китаплары. Аның берсендә Аллаһка иманга әйтә, безнең заманда килгән күфрлек ди, ул тарихта булмады ди. Мондый күфрлекне кешелекнең күргәне булмады ди. Бу иң каты күфрлек ди. Һәм улан чагыштыра. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм заманында яшәгән мөшрикләр, кафирләр, алар Аллаһка ышандылар. Аллаһ бар диделәр. Кем сине юктан бар итте? Кем җирләрне, күкләрне юктан бар итте? Кем яңгыр яудыра? Кем кояшны чыгара? Кем сиңа бала бирә? Кем сиңа байлык бирде? Кем сиңа күзле, аяклы, куллы итте? Бөтенесе нәрсә диде? Аллаһ, Аллаһ диделәр. Ләкин аларның проблемалары, алар башка иләһләреннән баш тартмадылар. Шулай бит инде. Бу китапның авторы әйтә, бүген шундый халыклар бар ди. Ул аны 90-нчы елны яза, бу китапны 91-дәме. Әйтә нәрсә ди? Алар ди, ла халиқ лана дип әйтәләр ди. У нас нет создателя дип әйтәләр ди. Безне беркем дә юктан бар итмә, Аллаһ юк ул дип әйтәләр. Халиқ юк дип әйтәләр. То есть мондай әйбер бер кашан да булмады ди. Бер пәйгамбәрдә дә белмибез безне. Чөнки алар ди Аллаһка ышандылар ди. Монда бөтенләй нәрсә? Һәм ул әйтә, кайбер дәүләтләрнең шул конституцияларына ятты ди. Атеизм, Советлар Союзы. Шулай бит инде, ул бит аның нигезенә ятты атеизм. Аллаһны бөтенләй инкар итү, юк дип әйтү. Шуңа күрә без бүген шунда ичендә кайнаган кешеләр, кемдер күбрәк кайнаган, кемдер әзрәк кайнаган, ләкин кемгәдер Аллаһның рәхмәте әбидән кирип калган ояткысы, кемгәдер бабайдан кирип калган, шулай бит инде. Кемнедер Аллаһ Тәгалә бер кеме калмаса да диндә, иманда Аллаһ Тәгалә аңа рәхмәте белән салып аны чыгарган да, мәчеткә китертеп утырткан, мәдрәсәгә китертеп утырткан. Шуңа күрә без эшләгән кешеләр җиңел кешеләр түгел. Алар шушы имансызлыкның ичендә кайнадылар. Күбебезнең әтиләр, мәсәлән, мин үзебезнең буынны әйтәм инде, әниләр шушы әйбергә эләктеләр, әбиләр, бабайлар хәтта эләктеләр. Шуңа күрә безгә бүген кешеләр белән эшләгәндә, бәлки ул әйткәнемчә яулыгын бәйләп намазлыкка да бәлки утырмас. Мин әйтмим, алай да ярый дип. Кемдер минем сүзне бормасын, мин алай әйтмим. Ләкин күпмедер дәрәҗәдә эштә нәрсәдер кузгалып китсә дә, тукталы, чыннан да Аллаһ Тәгалә бар бит ул дип яши башласа да, бу барыбер ниндидер файда китерергә мөмкин, Аллаһның рәхмәте киң. Шулай бит?
Кемдер Аллаһның кыяметенә, җәннәтенә, җәһәннәменә ышанып үлсә дә, бәлки өлгермәс күп итеп намазын да укырга, бәлки уразасын да күп итеп тотырга өлгермәс, ләкин бар кешеләр, алар нәрсә эшлиләр? Мәсәлән, бар кешеләр дуңгыз итен ашыйлар. Мәсәлән, бер генә мисал, дуңгыз ите ашыйлар. Ләкин ул харам диләр. Харам? Мин аңлыйм, ул харам. Аллаһ Тәгалә тыйган аны, но менә мин түзә алмыйм инде шул хәтлек тәмле инде дуңгыз ите ашыйсым килә. Мәсәлән, булырга мөмкинме шулай? Ул аны аңлый, гаиб икәнне. Но кеше җитмей, зәгыйф, шайтан кытырта, һәм нишлий? Дуңгыз ите ашый. Ә бар икенче бер кеше, ул ашамый дуңгыз итен. Ул әйтә, мин җирәнәм дуңгыз итеннән. Юк инде ул кеше аштырган әйбер түгел бит, ул зыянлы ди. Аның анда эчендә төрле бактериялар бар ди, юк ди. Ләкин ул халал ди. Ул харам түгел ди. Аңа әйткәләр харам дигән, юк ул харам түгел ди. Кайсысының хәле куркынычрак? Дуңгыз ите ашаучыныңмы, ашамаучыныңмы? Дуңгыз ите бу очракта ашамаучының хәле күпкә куркыныч, чөнки ул нишли? Ул инкар итә. Ул күфрлек кыла. Аллаһ Тәгалә харам дигән әйберне юк, харам түгел, халал дип әйтә. Шуңа күрә внешний, тышкы гамәлләр куркынычрак мәллә ичкеме? Ичке гамәлләр куркынычрак. Күңел эшләре куркынычрак. Димәк, безгә кайсысы важны? Беренче чиратта кешенең күңелен үзгәртүме? Безнең проблема күңелләрдә. Мин үз күзем белән күрмәсәм әйтмим, ашта утырабыз. Кулыбызда дисбе тәхлил чыгабыз. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Абзыйлар утыра, авылда бөтенесе дисбе ашка килгән. Бер мәлне син вагаз сөйләгәннән соң бер бабай әйтеп ташламасынмы? Кем барып күргән инде аны? Хәзрәт. Кем анда булган әле? Кулында дисбе. Әгәр дә ул моны аңлап әйтсә, бу күфрлек. Бу күфрлек. Һәм ул дисбесен тартып утыра, күршесе тартканга, күрше Мисхат тартканга. Мансур тартканга тарта ул аны. Ничек инде ашка чакыра, нәзәрәк садакасын бирә. Мин теге мисаллар гына китерәм. Сез үзегез дөрес аңлагыз, ләкин күңел халәте күпкә куркыныч, безнең халыкта ул тагында зур проблема. Ни өчен без кыямәт турында сөйләшәбез 2нче ел? Чөнки хәтта күп кенә Аллаһны таныйм дигән кешеләрдә дә гын проблема кыямәт белән. Шуңа күрә без тырышырга тиеш кешеләрне менә шу эчтәге күферлекләр, эчтәге инкар итүләрне төзәтергә, матур итеп, аңлатып, бүген тыңлый икән сөйлә, тыңламый башласа, күфер сүзләр сөйли башласа, тукта, булды диген. Мин хәтта кайбер кешегә әйткәнем бар, аңламыйсы икән, кирмә бу әйбергә. Кирмә, Аллаһ хак өчен бу сүзеңне әйтмә. Чөнки кыямәт көнендә бу нинди зур сиңа каршы дәлил булачак. Хәтта бер кешегә әйткәнем булды, тагын бу сүзне кабатласаң, мин синең җиназаңа килмим дидем. Чөнки син кафир буласың дидем. Ул бүтән кабатламады. Чөнки барбер кабатламагач, димәк нәрсәдер аңлаган инде. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһның ние, Аллаһның кыдрәте, ул сезгә сөйләгән бар микән? Җәлил хәзрәтнең дә шундый бар бит теге сугыш чорында туган. Җәлил хәзрәт үзенең бер тәҗрибәсе белән уртаклашкан инде. Сугыш чорында туган балалар иң авыр балалар ди. Ягъни иң авырлыкны күргән ди. Шуңа күрә ул авылда бөтенсенең исемлекләрен табып, шушы сугыш чорында 40-41 елгылар инде, шуларга махсус абыстайлар куеп вагаз сөйләттерә. Шуларның берсе белән инде озак кына сөйләгәч, каядыр хәзрәт шалтыраттым да инде ди. Или тагын абыстайга шалтыраттырган мин, әйдә киләсең инде укырга мәчеткә, тегеләй булай дигәч, Алла бирсә бары килмим мин дип әйтә ди. Алла бирсә. Теге иншалла барыбер килмим мин мәчеткә дип әйтә ди. Иншалласын әйтә бит. Менә шуңа күрә аның Алла бирсәсе дә ниндидер өмет, шулай бит инде. Шуңа күрә безгә остаз әйтә иде, әгәр дә кеше җәннәткә иншалла Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә кирелек икән, тырышырга кирәк, аны җәннәтнең беренче катында түгел, икенче, өченчедә булсын, бишенчедә булсын. Кайбер кеше ул барыбер җәһәннәмгә керә инде, син тырышты, ул җәһәннәмгә вакытлыча гына керсен ди. Барыбер кире җәннәткә кайтырлык булсын ди, ягъни күфрлектә үлмәсен ди, ширк кылмасын ди. Кайбер кеше мәсәлән, ул гынахтан тукталмаска да мөмкин. Ләкин син тырышсаң, ул аңа ширкның нәрсә икәнен аңлатсаң, ул Аллаһка гына гыйбадәт кылырга тиешлеген аңласа, бу алга китешме? Хәтта ниндидер харамнарда үлсә дә, нәрсә? Ул, әлхәмдүлилләh, мөселман булып үлде. Һәм нәрсә?
жәннәттә. Мәсәлән, минем үземнең тәҗрибәдә генә күпме кешеләр килгәне бар. Күпме егетләр килде. Хәзрәт, тәһарәтне да алам. 5 намазын да укыйм иншалла. Кызлардан баш тарта алмыйм инде. Менә миңа җитмей инде, 3 сөяркәм бар, 4 сөяркәм бар. Мин аларга әйттем, ярар, теге хәйр фатиха бирәм дип әйтмәдем мин. Әйдә намазыңны ука. Юк, тукта ничек инде ди, миха өйлән укыйм да, анарсын китәм сөяркә янына менә ди, зина кылырга ди. Әйем әйтәм, әле иртәнге намазга гысылың алып, иртәнге намаз укыйсың әйтәм торып. Ничек инде алай дөрес түгел бит инде, әйтәм, укы намаз. Укы. Әгәр дә мизанга салсаң, үлчәүгә, кайсының гынахасы зуррак? Белә торып намаз укымаумы или зина кылумы? Намаз укымау. Намаз укымауның гынахасы 1000 тапкыр күбрәк. Зинаныкында әз әйтмибез. Әз әйтмибез, ләкин шунсын укы. Шуннан соң бер атна юк бу, 2 атна юк. 3 атна да. Мәйтәм, "О, ассаламу алейкум, киләле мәчеттә." Мәйтәм, "Нәрсәсең?" "Намаз укыйм" ди. Мәйтәм, "Машалла, ярар, тагын бер атнадан, тагын бер атна намаз укыйм" ди. 5-не укыйм ди. Мәйтәм, "Ничексең?" "Юк, тегеләргә барганым да юк" ди. Битте. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләмгә нәрсә диде бер сахаба? Икенче бер сахабага күрсәтеп, ул ди үзе намаз укый, үзе урлый ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтә, намазымда ихлас булса, тиздән туктаячак ди. Иншалла. Намазы туктатачак аны ди. Шуңа күрә нәрсә? Үлчәргә кирәк. Кешегә җиткергә кирәк. Шуңа күрә кайбер, мәсәлән, хатын-кызларда проблема. Алар әйтәләр, "Хәзрәт, аңлыйм" ди, "укыйм" ди, "Ну җаулык бәйли алмыйм" ди. Сумкаңа сал яулыгыңа. Сумышкаңа сал күлмәгеңне. Бүген мөмкинлек бар. Намаз вакыты кирдеме? Яулыгыңны яп, күлмәгеңне киде, намазыңны ука. Мин әйтмим, яулык бәйләмәсәң дә ярый дип. Кемдер алай бормасын. Ләкин әйдә үлчәүгә салабыз. Хатын-кызның гаурәтен ачып йөрү хараммы? Харам. Намаз укымау хараммы? Харам. Кайсы куркынычрак? Намаз укымауның гынахасы 100,000 тапкыр күбрәк. Шуңа күрә укысын. Әгәр дә ихлас булса, бер көнне күзлек, нәрсәле күзлек түгел. Күзгегә карагач бер көнне аның йөрәгендәге иман әйтәчәк, салма яулыгыңа. Салма. Ни сәбәпле? Намазы сәбәпле. Шуңа күрә намаз ул. Намаз, кем намазны җимерә? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Ул динне җимерә диде. Ул динне җимерә. Диннән диде, иң беренче, иң соңгы китәчәк намаз диде. Намаз бетә икән, дин бетә. Шуңа күрә нәрсә кешене тәрбияләгәндә менә бу хадисләрне аңларга кирәк. Кемнәрдер хәтта җәһәннәмгә кирлек булсалар да, беренчедән Аллаһ гафу итүче, Аллаһ гафу итәргә мөмкин. Икенчедән күфрлек кылмаса, ширк кылмаса. Икенчедән кемдер җәһәннәмгә кирип янса да, әгәр дә йөрәгендә иманы калган булса, иманы булган булса, пәйгамбәребезнең шафагате ул җәннәткә керәчәк Аллаһның рәхмәте белән. Тагын 2 минут бар шундый гакыйда әһелләре. Алар, мәсәлән, Мугтазилә, Хаварижлар, Харижитлар инде. Булар адашкан, әһле сунна вал җамаагадан чыккан, адашкан булар ниләр, кавымнар. Алар нәрсә диләр? Аллы гынах белән кеше кафир була диләр. Шуңа күрә зур гынахлар кылган икән, ул җәһәннәмгә кергән икән, бүтән чыкмаячак диләр. Алар инкар итәләр. Җәһәннәмгә кергән, бүтән чыкмаяннан диләр. Ни өчен? Чөнки җәһәннәмгә кергән икән, димәк, аның гынахлары булган бит инде. Харамнары булган. Харам кыла икән кеше кафир. Битте. Без әһле сунна вал җамаага нәрсә дибез? Әгәр дә кеше харамның харамлыгын аңлый икән, хәләлне хәләл, фарызны фарыз дип әйтә икән, ләкин шайтан вәсвәсәсенә бирелеп, башка төрле сәбәп белән харам эшкә керә икән, без аны күферлеккә чыгарабызмы? Чыгармыйбыз. Без аны кафир дип әйтмибез әле. Шуңа күрә монда бик ул куркыныч әйбер инде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм вакытында бер кеше арак ичте. Алып килеп суктырдылар. Шуннан соң сахабалар күрделәр дә, Аллаһның ләгънәте булсын сиңа. Пәйгамбәр янына шуның сәбәпле син алып килделәр ди, ишкән өчен ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм карады да, каргаманы ди. Чөнки ул Аллаһны һәм аның илчесен ярата диде. Ул Аллаһны һәм илчесен ярата диде. Да слабый, да адашкан. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Аның йөрәгендә мәхәббәт бар диде Аллаһка һәм аның илчесенә. Шуңа күрә тырышырга кирәк. Аллаһ Тәгаләнең әмре зур. Аллаһ Тәгаләгә булган уйларын, фикерләрен кешеләрнең үзгәртергә кирәк. Аллаһ рәхимле. Киләсе дәрес җәһәннәм булачак индеме? Аннары соң без инде керәчәкбез, исегездә калдырыгыз, бик кызык хадис. Җәннәткә иң соңгы кергән кеше. Җәһәннәмнән иң соңгы чыккан теге күмер кисәге,
Bu en günahlı Müslüman indi. En günahlı Müslüman. Bitti anlasın, bitten bir kim de çıkmay. Buna şuna nindi Allah Teala bulaklar bire, şunu qarayacak biz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah'ın rahmeti olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.